Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Татар Кынады авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Магдиева Адилә Яхия кызы каршылый. Антылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Тольятти шәһәреннән кызы Дилбәр, кияве Рамис, оныклары Азиз, Айнур һәм Хабиб котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1952 елның 16 мартында Татар Кынады авылында гомер кичерүче Султановлар гаиләсендә 8 бала арасыннан икенчесе булып Газиз әниебез дөньяга туган. Акыллы һәм тырыш кыз авыл мәктәбен тәмамлап, авыл хуҗалыгы техникумында белем алган. 1974 елның 25 гыйнварында үзенең яраткан тормыш иптәше Газиз әтиебез Мансур Нурали улы белән матур гаиләләрен кырып җибәрәләр. Гаиләне бәхетле итеп, татулыкта һәм мәхәббәттә бер-бер артлы 3 балалары якты дөньяга килә. 1975 елны кызлары Гүзәл, 1977 елны нәсел дәвамчылары уллары Рамил һәм 1982 елны төпчек кызлары мин Дилбәр туам. Әнкәебез безнең гомере буе өйдә уңган куллы хуҗабикә, назлы әни, сөекле хатын булып яшәде. Шуның өстәвенә үзенең сайлаган һөнәре буенча гомер буе 26 ел авылда, аннары Евлашевада бухгалтер булып эшләде. Тырышлыгы, намуслы булуы өчен аны бар да хөрмәт итеп яраттылар. Ә без исә аңа карап, сыкланып, горурланып яшәдек. Әни, әллә әйтеп бетереп буламысың, никадәр без бәхетле икәнне. Син янәшәбездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһыдан зур бүләк. Кадерле бездән сиңа иң зур теләк саулыклы, озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп, озын-озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар. Әбекәй дигән сүзләре авыздан өзелми яшиләр. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта көенеп, без дип ахталасыз. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше. Без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаманда сабый бала гына, бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрнең телибез тулысын, шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Кадерле без, аз булыр күп, теләсәк бәхет кенә. Җитмидер шул утыртырга сине тик тәхет кенә. Саулыгың какшамасын да, кимемәсен шатлыгың. Артып торсын көннәр саен кесәңдәге байлыгың. Һәр иртәне каршыла син, елмаеп, көлеп кенә. Бел кадерлем, безнең өчен шундый якын бер генә. Туган көнең котлы булсын, кырыек табыннарны, шатлыклардан бии-бии, шатнатыйк табаннарны. Хөрмәтле Адилә Яхиевна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да бары сезнең өчен генә яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз.